Тагын шунсын әйтү мөһим. 2022 елны Татар конгрессының 30 еллыгы. Шулай ук Бөтен дөнья Татар конгрессының 8-нче съезды узачак. Бүгенге инде Милли шура утырышына килгәндә, безнең чит төбәкләрдә, илләрдә яшәүче милләттәшләребез илдәге вазгыять аркасында зом аша аралашачак. Хәерле көн, хөрмәтле хезмәттәшләр. Шақырылған қонақлар, тәқдим бар ішіне башлап жіберге. Бірінші сұрау негізінде 21 елның біздің енді ішлері турында өзімнің бірінші орынбасарыма, исполком жетекшісіне Данис Ванишқа тәқдим еттірдім. 15 минут ішінде бізге енді доклад, презентация сауғыстырым. Рахметіңіз. Қайырлы күн, хөрмәтле Милли шура ағзалары, қайырлы күн. Әлеге утырышта катнашучылар, 2020 елның декабрь айында Бөтен Татар Кеңесінің Милли шура утырышында 2021 елны Бөтен дөнья татар халкының бердәмлеге елы дип игълан иттек һәм татарлар гамәл стратегиясын гамәлгә ашыру кысаларында алып барылды. Бүгенге отчет ул тагын бер тапкыр күрсәтә. Монда сирийсе бирләр күп, чөнки конгресс ул координатор. Шуңа күрә без мондагы эшне күреп, шул ук әйберне дуплируем регионнарда, Мәскәүдәме или Тагын шунысы да әйбәт. Мәскәүдә эшләнгән кайбер положительный әйберләрне конгресс үзенә алып бүтән регионнарга кертә. Ул тоже теге аралашу, бер-береңә үзеңнең эшләгән эшләрен тапшыру. Шуңа күрә миндә горурлык хисе, шуңа күрә пессимистлар уйламасыннар, көтеп ятмасыннар, татар бетә дип бетмәячәк, үсеш булачак. Яннан соң тагын бер әйтәсе килә, менә кайбер пессимистлар әйтәләр. Безнең монда укытучы юк, безнең монда методикабыз юк, шуңа күрә без татарча белмибез, татарча укытмыйбыз дип. Кем кайчандыр фин татарларын бит барып укытучылар укытып ятмаганнар. Аларның китапларда булмаган, әле шул Америкада 100 ел яшәгән татарлар. Шуңа күрә теләк бар, аларда шул дәртне уятырга кирәк. Бу елның әлбәттә иң мөһим вакыйгасы ул ил күләм халык санын алу кампаниясын сезнең белән бергә бердәм булып уңышлы уздырдык. Билгеле 2021 елны эшләнгән гамәлләр хакында җиткерелгәннән соң сорау тәкъдимләргә дә урын калды. Монда ул бит кытышкыш белән монда эшләр тауык шу белән бетерми торган. Безгә гади халыкка да җиткерә кирәк үзебезнең эшчәнлекне. Менә шуны тәкъдим. Без бит инде бер вакытта да канәгать булмыйбыз. Безнең ул табигый да мине иң нык борчыган мәсьәләм татар мәгариф системасы әлбәттә. Билгеле. Бу мәсьәләдә аның ниндидер хәзер бит инде без теге федераль законнарны боза алмыйбыз, аларны үзгәртә алмыйбыз. Шуңа күрә ниндидер яңа юлларын эзләү җәһәтеннән ниндидер адымнар ясарга кирәк. Сүзне күп еллар дәвамында Бөтен дөнья Татар конгрессы башкарма комитеты рәисе булып хезмәт иткән Индус Тахиров алды. Безгә үзебезгә менә шушы җан исәпне башкарырга кирәк. Аның мисалын Самар өлкәсе күрсәтте. Аларның саны буенча татарларның саны 2 җан исәп арасында 30 мең кешегә арткан. Башка урыннарда ничек? Нинди рәвештә? Biz dürüst sanını alırız mı yok mu? Şunun için bizge elbette bütün dünya, Rusya gına tügül, bütün dünyadaki Tatar uyuşmalarının özlerin özü sanap çıkığı gerek. Шулай ук Милли шура утырышында Омский өлкәсе Большеречье муниципаль районы Үләнкүл авылы җирлеге башлыгы Ләйлә Мөхәммәтшина чыгыш ясады. Ул агымдагы елның маенда Каракүл авылында булган фаҗигадан соң ярдәм күрсәткән милләттәшләребезгә рәхмәтләрен җиткерде. Бер-берсебез белән ярдәмләшеп, бергәләшеп, бердәм яшик, бердәм булсак, без зур көчкә ия. Читтә яшәүче милләттәшләребезгә Татарстан Республикасы ягыннан зур игътибар булу хакында Кыргызстан Республикасы Туган тел татар-башкорт мәдәни үзәге иҗтимагый берләшмәсе рәисе Гөлсинә Үлмәскулова да җиткерде. Васил Гаязович, менә сез килеп киткәннән соң безгә посольствоның отношениесе икенчеләнде. Аларда әле безнең яңа еллар турында да бердә аның эш сүзләре әйткәннәре юк иде. Үзләре шалтыратып, яңа еллар турында да эшләрен чыгып барырга икәнен безнең белән сөйләштеләр. Сезнең килгәнегез Кыргызстан халкына түгел, Рәсәй илчеләрен дә тәтрәтеп киттегез. Халыктан да бик зур рәхмәт. Җәмәгать әле яңа елга хәтлинчек булса да бер шулай Zoom'да барыбызны да җыеп алып, тагын бер кат бер-беребезгә рәхмәт әйтеп, яңа ел килүче яңа еллар белән тәбрикләрбез. Шуңа күрә минемчә бер 25ләре, 27 декабрьләрдә бу инде Милли шура утырышы түгел, безнең җитәкчеләрнең киңәйтелгән утырышы итеп, сәгать ярышында үткәрәбез, яме.
Ләйсәнә Садретдинова, татарлар, Казан.